Террорчылык һәм экстремистлык күренешләренә каршы көрәш мәсьәләләре хәзерге вакытта аеруча мөһим. Чөнки сирәк кенә булса да террорлык актлары булу хакында хәбәрләр ишетергә туры килә. Террорга каршы көрәшү, аларны булдырмау һәм мондый актлар була калганда әзерлек мәсьәләләрен булдыру максатыннан төрле уку өйрәнү чаралары еш үткәрелеп тора. Бу көннәрдә мондый чаралар район суд приставлары хезмәте бинасында да узды. Мөсим буенча суд приставларының бүлегендә бүген көндә антитеррор буенча тренировка үтә, МВД, МЧС, скорая помощь хезмәткәрләре белән берлектә. Безнең җилектә андый ситуациялар булмаса да, мондый вакыйгага һәрвакыт әзер булып торырга кирәк. Шушындый өйрәнү чарасы Мөслим гимназиясында да үтте. Бинага шартлаткыч куелу турындагы хәбәр кабул ителгәч сигнал бирелде. Мәктәптәге һәр укучы һәм коллектив тулысы белән территорияга чыкты. Янгын сүндерү ашыгыч ярдәм газ хезмәтләр бригадасы да сигнал кабул ителүгә урынга тиз арада килеп җиттеләр. Саклану һәм ярдәм чараларын күрсәтүгә әзерлекләрен күрсәттеләр. Фәридә Гантинова, Динар Мөртинов, Мөслим телевидениесе.